bir mühim һорау. Нык зарурат булганда авырлыкта намазларды берләштерергә ярай дип укыным. Берләштерергә дигәнде нисек аңларга? Ошо мәсьәләне мөмкин тиклем ныграк асыклап китһәгез ине дип һорагандар. Берләштерү дигән һүз, кардәшләр, ул тәүдә бер намазны укыйһығыз да, сәлам биргәндән һуң артынса икенче намазны укыйһығыз. Мәсәлән, өйлә менән икенде нисек берләштерелә? Тәүдә өйләне укыйгыз, 4 рәкәт, сәлам бирдегез икенче якка, шуннан камат әйттегез, икендене укыныгыз. Моны берләштердегез. Бер юлы ике намазлы укып куйдыгыз. Ярай, уларның вакыты нисек? Өйлә менән икенде намазының вакытын бергә кушагыз. Өйлә керүдән башлап, кояш байыгансы һезнең күп вакытыгыз бар. Нинди уңайлы вакытта укып куя аласыз, шунда укыйһығыз. Был әгәр зарурат вынужденность булһа ниндидер. Был нәмә сәфәр вакытында, юлда йөргәндә генә ярай дип уйлай кешеләр. Ләкин ул ниндидер ябай тормышта ла була ала. Әйтәйек, берәй хирург, ул кешеләргә гамәлият, операция яһай бит инде, ул ташлап китә алмай.